Зейнең 115 чыгарылыш сыйныф укучысы тормышында истәлекле, онытылмаслык матур мизгелләр. Алар 11 ел буе белем алган туган мәктәпләре, яраткан укытучылары, сыйныфташлары белән саубуллаша. Имтихан алдыннан була торган йокысыз төннәр, борчылу, дулкынланулар бар да артта хәзер. Олы тормыш юлына аяк басучы укучыларны истәлекле көннәре белән район башлыгы да тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Сегодня перед вами открываются безграничные возможности. Начинается новый взрослый этап жизни. С этого момента вы несете ответственность за свою свободу в мыслях и действиях. В 2024 году со школьного порога в самостоятельную взрослую жизнь выходит 115 выпускников 11 классов, 487 выпускников 9 классов. Фән нигезләрен үзләштергән егет-кызлар аларның әти-әниләре мәйдан уртасына чакырыла. Район башлыгы мәктәпне алтын һәм көмеш медальгә тәмамлаучы, алтын фонд номинациясе җиңүчеләре булган 23 укучыны тәбрикләде. Анна Дмитриевна, выпускница школы номер 6. Спортта, мәдәният өлкәсендә уңышка ирешүчеләрне, илебезнең патриот укучыларын да аерым хөрмәтләделәр. Чыгарылыш кичәсе гадәттәгечә мәктәп вальсы белән төгәлләнде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.